Все, булды, һәр парлар артта калды. Һәр дәрес иншалла. Без үтәбез лә илаһа иллаллаһ дигән мәгънә. Тан кабатлыйбыз. Күбрәк истә калсын өчен. Моның мәгънәсе лә дигән сүз юк. Илаһа илаһ илля мәгәр Аллаһтан башка. Аллаһтан башка илаһ юк дигән сүз. Русча нет божества, кроме Аллаха дип килә. Моны мәгънә килә. И без бөтен илаһларны инкар итәбез. То есть илаһ дигән сүз кемгә табыналар? Без әйтәбез, бер, бер кемгә табынмыйбыз, иллә мәгәр Аллаһка гына табынабыз. Чөнки башкалары уже ялган. Уже, уже уйлап чыгарылган. Сок, сок что И шушы лә илаһ иллаллаһ бүленә өч, өчкә. Беренчесе без аны Раббыбыз итеп таныйбыз. Аннары илаһ итеп таныйбыз, аңар гыйбадәт кылабыз. Өченчесе Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатлары бар 99. Аңар гына хас. Без Аллаһ Тәгаләне Раббыбыз итеп таныйбыз, ул бер үзе генә бар итүче бөтен дөньяны, бөтен әйберне инде. Аннары бер Аллаһ үзе генә ризык бирүче, Аннары ул үзе генә терелтүче, үтерүче, контрольдә тотучы һәм башка. Менә бу безнең Раббыбыз дигән сүз менә шунда керә. И шушы Раббыбыз ул берәү генә. Юк, Бог солнца, Бог земли, юк андый әйбер. Бөтен нәрсәне Аллаһ Тәгалә, бөтен э, нәрсәне Аллаһ бар кылды. Икенчесе уже гыйбадәттә. Гыйбадәттә без кылабыз Аллаһка гына табынабыз. Христианнар табыналар Гайсә пәйгамбәргә. Мөшрикләр, ягъни мөшрикләр сынымнарга, потларга табыналар. Була ул буддистская религия һәм башка инде. Менә монда уже без аерылабыз. Монда христиан дине дә монда бер безнең белән инде. Алар да әйтәләр, то, что Бог создал бөтен әйберне. Яһуд дине дә, бу еврей дине, то, что алар да әйтәләр, то, что Аллаһ Бөтен нәрсәне бар кылды дип. Проблема менә монда килеп чыга, гыйбадәттә. Без намаз укыганда Аллаһка табынабыз. Ә христианнар Аллаһка түгел, ә Гайсәгә табыналар. То есть Бог та дип әйтәләр, но Иисус та дип әйтәләр, аңар да табыналар. Менә бу гыйбадәттә табыну башка затка уже була ширк. Ширк дигән сүз Аллаһка тиңдәш кылу. Рәттән Аллаһ белән кемгәдер табыну, ул була иң зур гөнаһ. Ягъни ислам динендә бар иң зур гөнаһ Аллаһ белән рәттән кемгәдер табыну тагын. Ширк дип атала инде ул. Аннары исем сыйфатларда без Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатларын беркемгә бирмибез, әйтәбез аңар гына хас 99 исем сыйфаты. Мәсәлән, Ар-Рахман Иң шәфкатьле Аллаһ. Ар-Рахим, иң рәхимле Аллаһ. Әл-Басыр, Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне күрүче. Әс-Самих, Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне ишетүче. Аллаһ Тәгалә бөтен әйберне контрольдә тотучы. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне бар кылучы. Менә Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатлары. Аллаһ Тәгалә киләчәкне белүче. И шушы исем сыйфатларын бер кемгә бирергә ярамый. Аңар гына хас, только аңар гына, бүтән бер кемгә бирергә ярамый. Менә шушы ла илаһа иллаллаһ өч нәрсәгә бүленә инде. Без Раббыбыз итеп аны гына таныйбыз, гыйбадәттә аңар гына табынабыз, и Аллаһ Тәгаләнең 99 исем сыйфатын аңар гына бирәбез, бүтән бер кемгә бирмибез. Да, без дә күрәбез, Аллаһ та күрә, но без стена арткылы күрә алмыйбыз, бөтен әйбер күрә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне күрә. Безнең күрүебез үзгәрә. Аллаһ Тәгаләнеке үзгәрми беркайчан да. Без гыйлем алабыз. То есть без туганда гыйлемсез туабыз, аннары гыйлем алабыз. Аллаһ Тәгалә андый түгел. Аллаһ Тәгалә иң гыйлемле. Аллаһ Тәгалә галим. Аллаһ Тәгалә алгебра фәненнән галим, геометрия фәненнән галим, бөтен дөньяви фәннән галим, дин буенча галим. Аллаһ Тәгалә ул галим булды, то есть үзеннән үзе, то есть безнең кебек өйрәнеп түгел. Без өйрәнеп, өйрәнеп кенә гыйлем алабыз. Аллаһ Тәгалә аның болай да гыйлеме бар. Аңа өйрәнергә кирәк түгел. Һәм Аллаһ Тәгалә гыйлеменнән безгә какой-то өлеш кенә төшерде. Физик, физик, физик яктанмы, химия ягыннанмы, алгебра ягыннанмы или дин ягыннанмы күпмедер гыйлем безгә төшерде. И без шушы гыйлемне өйрәнәбез. Аннары лә илаһа иллаллаһ ның шартлары бар. Кичәге дәрестә әйттек бит инде, то, что бер галимнән сорадылар. Лә илаһ иллаллаһ бит иҗмахның ачкычы, ул и диде. Но ачкычның аның тешләре бар ди. Шушы тешләре туры килгәч кенә ди, йозак ачыла ди. И менә шушы шушы шартлары, менә шушы була инде ул ачкычның э, тешләре. Беренчесе гыйлем. Гыйлем алгач, без ышанабыз Аллаһ Тәгаләгә. Аннары шуны кабул итү. Аннары шуңар буйсыну. Аңар аннары тугрылыклы булу. Аннары ихласлык, аннары мәхәббәт. Алабыз гыйлем. Иң беренче аят инде Икра бисми раббика ләзи халак укы дигән. Ягъни иң беренче без Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху әйтте, бишектән алып ләхеткә хәтле гыйлем ал дигән. Миңа инде җитте дигән сүз түгел. Надо гыйлем алырга постоянно, постоянно гыйлем алырга. Гыйлем алды икән, Аллаһ Тәгаләгә лә илаһа иллаллаһка без шушы сүзгә ышанабыз. Аннары кабул итәбез йөрәк белән. Аннары аңар буйсынабыз. Ягъни буйсынабыз дигәндә, э, ул монда керә намаз уку, монда керә ураза тоту, мондарак хаҗ керә. Син лә илаха иллаллах әйттең икән, син аңар должен доказать, что син шушы лә илаха иллаллахка тугрылыклы булырга тиеш. Нәрсә белән? Намаз белән, ураза белән, хаҗ белән. Тугрылык дигәндә, ягъни без лә илаха иллаллах әйттек, Моның капма каршысы тугрылыкның була монафиклык, икейөзлелек. Кем ул монафик, кем икейөзле, ул эчтән кәфер, тыштан мусульман. Намаз укый, но ул намаз укый Аллаһ ризалыгы өчен түгел, кеше күрсен өчен укый. Эчтә ул ышанмаган. Ихласлык ул була Аллаһ ризалыгы өчен бөтен гамәлләрне Аллаһ ризалыгы өчен кылу. Намаз уку, ураза тоту, сәдака бирү Аллаһ ризалыгы өчен. Мәхәббәт Аллаһ Тәгаләне яратып моны эшлибез. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кыямәт көне алдыннан ди, кеше ди, садакага, зәкәткә, штрафка кебек карар ди. Яисә налогка кебек ди. Менә налог түләргә бит без налогтан качарга тырышабыз, или штрафтан качарга тырышабыз, тырышмыйбыз. Штрафны яратмыйбыз инде. Түләнгәндә дә теге яратмыйча бирәбез, бирәсе килмичә инде. Ә садака биргәндә андый рәвештә бирәсе түгел. Садака биргәндә син бирәсең, син беренче бирәсең Аллаһныкын, бирәсең мискин факирга дигәндә син мискин факирга биргәндә син бирәсең Аллаһка. Ягъни бер хәзрәт бер вагазында сөйли, бар садака бирүче бай индеме, бар алучы мискин. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, өстәге кул дие, астагы кулдан хәерлерәк ди. Өстәге бирүче бит инде. Но шушы бирүче ди, күбрәк шушы садакага мохтаҗ ди, чем алучы ди. Менә бу бой кешесе садака бирүгә күбрәк, күбрәк шушы садакага бирүгә мохтаҗ икән. Ул бирә Аллаһныкын, бирә Аллаһка. Аллаһка биргәндә бирергә кирәк самый яхшысын. Мәсәлән, корбан чалганда, аны бит инде шартлары бар. Теге корбанны сайлыйбыз, аңар инде бер яшь тулырга тиеш. Ну, рөхсәт ителә 6 айдан, әгәр дә ул симез булса. Ябык булса рөхсәт ителми. Кәҗә бер елдан, сарыкны инде 6 айдан рөхсәт итәләр, симез булса инде. Сыер, бозау була анда 2 2 яшьтән күбрәк булырга тиеш. Дөя 5 яшьтән күбрәк булырга тиеш. Һәм корбанны сайлаганда яхшыны сайлап корбаны чалырга кирәк. Потому что без корбаны чалганда кем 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 өчен чалабыз? Аллаһ ризалыгы өчен чалабыз. И поэтому Аллаһ Тәгаләгә кайтканда безнең гыйбадәтебез должен быть самый совершенный, самый камил рәвештә. Намазга басабыз. Аллаһны яратып намаз укыйбыз микән? Безнең намазыбыз э, уку, мәсәлән, курку бар. Бар мәхәббәт. Без в основном намазга басабыз безнең курку хисе белән. Иң в основном инде. Потому что намаз укымасан гөнаһ языла. Намаз укымасан, Аллаһ Тәгалә Коръәндә вәгъдә итә, тамукка дип, кертәм дип. Иҗмактан махрум калабыз дип. Но мәхәббәт бу дәрәҗә өстәрәк. Өстәрәк. Намазга басканда без на самом деле яратып намаз укыйбыз микән? Или ялкаланып укыйбыз микән? Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, мунафиклар ди, икейөзләр ди. Намазга басканда ди, ялкауланып басалар ди. И Аллаһ Тәгаләне бик әз искә төшерәләр ди. Менә без, безнең инде намазга басканда тырышырга кирәк ялкаулыкны җиңәргә. Менә мәсәлән, дөньяви мәсьәлә буенча без нык каты тырышабыз. Машина алар, алар өчен күпме тырышлык күрсәтергә кирәк. Эшкә кергәч, мәсәлән, анда эзлине эш икән. Күр, күп, тырышабыз күбрәк акча эшләргә. Тырышлык күрсәтәбез. Ә суап эшләвендә, суап. Безнең тырышлыгыбыз бар микән? Менә суап эшләгәндә. Ә суап эшләгәндә ничек, ничек, ничек тырышлык күрсәтергә була? Мәсәлән, ир кеше намаз укый ала иде. Но шулай ук мәчеттә дә намаз укый ала. Әгәр дә ялкау булса, өйдә укый инде. Тырышлык тырыш булса, мәчеттә укый инде. Менә суапка тырыш, тырышасы килсә. Мәчеттә 27 мәртәбә суабы күбрәк. Монда бер генә суап күп, бер, бер генә инде. Әгәр дә күп суап кирәк булса, ул мәчеткә килә, әзрәк кирәк булса, өйдә укый инде. Шулай ук безнең Рамазан ае үтә, мәсәлән. Рамазан ай ураза тоту аның мәгънәсе киң. Безнең бит инде ураза тоту әйтәбез, ашаудан, эчүдән тыелыймы? Ашау. Ашау, эчү. Өченчесе интим, нан тыелу. Шушы өч әйбер. Тон атканнан алып кояш баеганча хәтле. Бу самый минимум уразаның. Бу минимум. Галимнар әйтәләр, ураза тотуның самый җиңеле ди, менә шушы ди. Бу самый җиңеле. Ә самый авыры нәрсә? Телне тоту. Да. Телне гайбәттән тоту, телне сүгүдән тоту, телне э, ялганнан тоту. Монысы авырак. И поэтому уразаның мәгънәсе, уразаның мәгънәсе ашау эчүдән генә тыелу түгел моннан. Аның мәгънәсе киң. Аның мәгънәсе Аллаһ Тәгалә каршында тәкъвалыкны арттыру. Менә намаз бар, ураза бар, хаҗ. Шушы нәрсәләр гыйлем алу. Шушы нәрсәләр ул тәкъвалыкны арттырырга тиешләр. Тәкъвалык. Тәкъвалык нәрсә ул? Аллаһтан курку тәрҗемә ителә. Но ул монда ул мәгънә генә түгел. Аллаһтан курку дигән сүз гөнаһлардан саклану, Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан киртә кую. Моны мәгънәсе килә, аның мәгънәсе киң. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан киртә кую. Мәсәлән, намаз укымасаң, Аллаһ Тәгалә безгә ачулы була. И син вакытында намаз укыйсың. Рамазан аенда ураза тотмасаң, Аллаһ Тәгалә ачулы була безгә. Шушыннан киртә куясың, син ураза тотасың. Мәсәлән, харамнан тыеласың. Аллаһ Тәгалә хамыр эчүнең безгә тыйды. Эчсәң, Аллаһның ачуы килә. И син шуннан тыеласың. Менә бу тәкъвалык шундый мәгънә килә. И шушы тәкъвалык алып барырга тиеш ул нәтиҗәсе, җимеше әхлак. Әхлак. Аллаһтан курку хисе әхлакны яхшыртырга тиеш. Әхлакны. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, безнең ди тәнендә ди шундый бер кусочек плоти бар ди, агза бар ди. Әгәр дә ул шушы кусочек плоти агза төзек булса ди, бөтен тән дә төзек ди. Әгәр дә ул бозык булса ди, бөтен тән дә бозык ди. Белегез ди, нәрсә ул? Белмисезме? А? Калиб диде. Әйе, калиб. Калиб. Калиб ул була безнең күңел дип әйтәбез. Күңел. Йөрәк тә дип тәрҗемә ителә, ул күңел. Мәсәлән, без намаз укыйдык, укыдык. Мәсәлән, Коръән укыйбыз. Ул шушы калибка кереп, бөтен пычракларны чыгарырга тиеш. Бер хәзрәт әйтмешли, без үзебезнең э, үзебезнең әхлакны, үзебезнең калибны сүтәргә кирәк ди беренче. Как по, по частям инде, по запчастям. Аннары кире җыярга кирәк, ничек бездән Аллаһ тели. Ә безнең Коръән уку, мәсәлән, намаз уку менә болай истән үтә. Мәсәлән, просто бар Коръән уку. Инде укыйбыз. Ә бар эчтәлеген уку. Эчтәлеген белү, мәгънәсен белү. Ә бар мәгънәсен белеп, күңелгә сеңдерү. Бу икенче уже. Бу уже икенче дәрәҗә. Коръән укыганда күңелгә сеңеп барса, ул икенче дәрәҗә. Мәсәлән, Коръәнне укып ничек сеңеп бара? Аллаһ Тәгалә җәннәт турында сүз бара икән анда. И безнең представление җәннәт турында сразу же. И раз Аллаһ Тәгаләдән дога сорыйбыз, Я Раббым, Алла миңа җәннәт насыйп ит дип. Тамук турында сүз бара икән, тамукны представлять итәбез. И Аллаһ Тәгаләдән дога сорыйбыз, чтобы Аллаһ Тәгалә тамук утыннан безне сакласын дип. И мәгънәсен төшенеп уку менә шул вакытта сиңа калибка сеңеп бара иншалла. И ул сине калибны сеңеп баргач, тәкъвалыкны арттыра. Һәм әхлакны яхшырта. Әхлак. Менә бу Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әгәр дә кеше гөнаһ кыла икән ди, шушы калибта ди, калибта бер нокта барлыкка килә ди. Гөнаһ кылды икән. Тәүбә кыла икән ди, Аллаһтан гафу сорый икән, ул нокта сөртелә ди, и калиб чиста кала ди. Но әгәр дә тәүбә кылмады икән, калды ди нокта. Аннары таң гөнаһ кыла ди, таң гөнаһ кыла ди. Яны полностью бөтен калиб ябып бетерә. Гөнаһлар белән. Ә нәрсә була, кайчан калиб ябыла? Гөнаһлар белән. Теге печать куела. Монда уже яхшылык керә алмый. То есть монда куела киртә, яхшылык керә алмый монда. Мәсәлән, бер кеше аңар үгет насихат кыла, керми. Ни сәбәпле? Тәкәбберлек сәбәпле. Ә калебның чирләре бар. Калебның чирләре бар. То есть болезнь сердца дип атала. Калебның чирләре тәкәбберлек, Калебның чирләре хөсетлек, Зависть дип атала инде. Калебның чире рия дип атала. Рия изге гамәл кылу Аллаһ ризалыгы өчен түгел, кеше моны мактасын өчен, показуха дип атала. Да. Әгәр дә кеше изге гамәл кылганда тели икән үз-үзен күрсәтергә, калибка менә калиб белән калибны чистартырга кирәк. Монда ук керә гуҗбу нәфс дигән гаҗәпләнү. Үз үзең белән гаҗәпләнәсең. Восхищение самим собой дип атала. Менә мәсәлән, син таравихны укып кайтасың. И самим собой восхищаешься. Менә, кажется, мин нинди изге кеше икән дип үз турында уйлыйсың. Изге кеше үзе турында алай уйламый. Да. Бер изге кеше шулай дип әйткән, аны бер хәзрәт бер вагазында мисал китерә, Юсуф хәзрәт Дәүләтшин. Элекке заманда, исемен белмим инде, бер галим булган ди. Бер шундый изге кеше булган. И ул үзе турында шулай итеп уйлаган. Әгәр дә ишек төбендә үлем фәрештәсе тора, тора икән ди, әйтә икән, самый яман җан монда чык дип. Мин иң беренче чабар идем ди. Менә представьте, менә анда үлем безне көтә. Самый яман җан чык, чык дип әйтсә, беребез дә чыгасы чыкмыйбыз. Беренче үләсебез килми, икенче үзебез турында без яхшы уйлыйбыз. Да. Чем кеше изгерәк, тем үзе турында ул шундый түбәнрәк. Ул тем ул була теге ничә дип әйтелә инде, түбәнчерәк була. И чем кеше теге тәкәбберлерәк үзен уйлый инде ул. Аның изгелекләре ул вакытта почти юк дип әйтәс, әз була. Тәкәбберлек ул була высокомерие дип атала. Тәкәбберлекнең дәрәҗәләре бар. Аллаһ каршында, пәйгамбәр каршында саллаллаһу алейһи вәсәлләм, әти-әни каршында тәкәбберлек, ир каршында тәкәбберлек. Һәм Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи хәдисе килә, аның янына килделәр дә, Ә менә без, ди, матур киенергә яратабыз, ди. Сорады, бу тәкәбберлекмени, ди. Юк, матур кием кию ул тәкәбберлектән түгел, ди. Тәкәбберлек ул хакны кабул итмәү, ди. То есть синең турында хакны әйтәләр. И син аны тәкәбберлек сәбәпле кабул итмисең хакны. Менә ул тәкәбберлек дип әйтә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу Үз үзеңне башка кешеләрдән өстен кую дип аталый. Менә ул тәкәбберлек. Хөсетлек. Теге күрәсең бит инде теге ал күршең бар монда яшибез бит инде име? Син какой-то теге бер Жигулида йөрисең. И тегендә дә теге вроде ул артык бер кая да эшләми дә инде. Раз 3 миллионлык машина алды да куйды. Безнең эчебездә, как әйтәләр, на жабу, жабу давить дип әйтәләр, теге начинает давить эчтә безнең инде. Бу хөсетлек уянды безнең. То есть зависть уянды. Ә завистьнең бар ике төрле. Ак көнләшү бар һәм кара көнләшү бар. Моның разница нәрсәдә? Ак көнләшү, эх, ул бит машина алды, миңа да шундый машина булсын дип, син шушы күршедә машинаны бөтен теләмисең. Булсын анда, син сөенәсең. Үзеңә дә телисең, аннан сөенәсең. Но әгәр дә син күршең байды икән, мәсәлән, башка машина алды икән, и син күңелгә борчу керде. Теге, теге уйлыйсың, ә ул миннән нәрсәдән яхшырак? И син ул вакытта Аллаһны гаеплисең килеп чыга, шундый мәгънә килеп чыга. Ул ризыкны бит инде Аллаһ аңар бирде. Нинди генә булмасын, Аллаһ бирүче. И син уйлыйсың, что син аннан достойнырак ул кешедән. Аллаһ та сиңа бирергә тиеш, аңар түгел ди. Бу чирләр кешенең эчтән сура, ул бәхетсезлеккә китерә кешене. Тәкәббер кеше бәхетле була алмый, хөсетле кеше бәхетле була алмый. Иң бәхетле кеше кем шушы сыйфатларны бетерә эчтә. Ул иң бәхетле кеше була. Байлы икән, син сөенәсең. Аңар кайгы-хәсрәт килде икән, син аның өчен кайгырасың. Мөселман кешесе мөселманга шундый булырга тиеш дип Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, мөселманнар алар ди, бер-берсенә ди, бер тәнгә ошаган ди. Әгәр дә тәндә ди бер агза авырта башласа ди, бөтен тән сказываться итә нәрсә белән, температура белән ди. Жар дип әйтте һәм бессонница ди. То есть, мәсәлән, теш авырта башласа, йоклый алабызмы? Юк, обезболивающий эчәргә кирәк, булмый. Йокыга китеп булмый. Ни өчен? Чөнки бөтен тән шушы теш өчен кайгыра. Мусульманнар да, мәсәлән, шундый булса, ул вакытта Аллаһ Тәгаләдән бәрәкәт килә. То есть мусульман, мусульманны мы должны друг друга поддерживать итәргә дигән. Теге сөйләгәннәр еврейлар турында, әгәр дә еврей дие, теге начальник булса, әгәр дә бер икенче еврей анда рабочий булып керсә оешмага, ул шушы еврейны ала да ди, укыттыра ди, үзенә зам итеп куя ди. Ә безнең татарларда андый бар микән? Или мусульманнарда андый нәрсә бар микән? Әгәрдән бер мусульман син оешмада начальник, ә тегендә килде сиңа бер рабочий, мусульман икән. Син аны күтәр, үзеңә зам итеп куй. Вот мусульманнар, мусульманнар бер-берсе белән шундый мөгамәлә булырга тиеш. Аннары мусульман мусульман белән ди Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ул бер бина кебек ди. Менә бинада кирпич кирпичне поддерживать итә. Мусульман мусульман да нәкъ шулай бер-беребезне поддерживать итәргә тиеш ди Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Менә шул вакытта бәрәкәт була иншаллаһ. Мәсәлән, мусульман, мәсәлән, кайгы хәсрәт килде икән, без аны белән уртаклашабыз. Нинди генә булса да ярдәм итәргә тырышабыз. Сөенеч килде икән, аны өчен дә сөенәбез. Әгәр дә, мәсәлән, э, хөсетлек уянды икән, мәсәлән, күрше машина яхшы алды икән, синең хөсетлек уянды. Бездә икән, име, ничек моны бетерергә? Аллаһ Тәгаләдән дога кылабыз, аны өчен Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирсен дип. Менә э, один из способов шушы үзебездән хөсетне бетерергә, аның өчен хәерлекне теләү. Аллаһ Тәгаләдән дога сорыйбыз, я Рабб, мамалар шушы күршеңә бәрәкәтен бирсен, бир дим инде. Бу менә шушы тәкәбберлек, хөсетлек, рия, үз-үзең белән гаҗәпләнү, бу кайлыкларның чирләре. И поэтому, мәсәлән, берәр кеше урамда бара икән, намаз укымый, исерек икән, без аның турында нинди караш булырга тиеш? Өстен кара, карап түгел. Өстен карап түгел. Без аның өчен кайгырырга тиеш. Да. Ул болотода бата, без аны батырырга тиеш түгел. Без аны аннан чыгарырга кирәк. Ничек аны чыгарырга өндәү кирәк. Дингә өндәү кирәк. Безнең өстебездә өндәү. Ә Аллаһ Тәгалә өстендә бастыру аны. Безнең өстебездә. Ә аны э, дингә бастыру без аны бастыра алмыйбыз. Хәтта Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху үзенең дядясын бастырыр иде. Абу Талиб дигән э, бастыра алмады. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, син үзеңне яраткан кешене ди, дингә бастыра алмыйсың ди, аны Аллаһ Тәгалә бастыра ди. Безнең өстебездә ул өндәү, чакыру дингә. Менә хәзер бу якта надпись булса, монда әзерәк беткән икән. Монда бер аят бар иде. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Удгу иля сабили раббика бил хикмәти. Э, дингә өндәгәндә ди, а то есть Аллаһ Тәгаләнең юлына ди, хикмәт белән өндә ди. Хикмәт. Коръән аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгаләнең юлына, юлына, Аллаһ юлына. Хикмәт белән өндә ди. Хикмәт белән өндә. Можно теге мәсәлән, берәр кеше мәчеткә килде икән. Мәсәлән, намаз укый белми икән. И без аны орышып җибәрәбез. Ул бутан монда мәчеткә килмәскә может. Бу э, орышып җибәрү ул хикмәт түгел. Теге мәдрәсәдә укыганда бер шәкерт бар иде. Истә калды шуның сүзләре. Кешене ди, мәчеттән биздерергә бик җиңел ди. Да, бер-ике сүз генә әйтсә аңар ди. Ул да бүтән килми монда ди. Или әйтергә может, җүнле кешеләр монда юк ди мин. Да, клубтан биздерергә ди, кешене бик авыр ди. Аны анда тотып кыйныйлар ди, икенче көнне бар анда бара ул ди. Поэтому өндәү, өндәү кирәк хикмәт белән. Мәсәлән, ирегез сезнең э, намаз укымый икән дип әйтәбез, димме? Сез намаз укыйсыз. Эштән кайтты икән арып, и сез тотынасыз дин буенча сөйләргә моңа. Моның ашыйсы килә, моның ял итәсе килә. Ул вакытта ул хикмәт булмый. Теге мин сезгә сорау биргән бит инде, теге бар акыллы кеше, бар хикмәтле кеше. Аның аермасы нәрсәдә дигәндә, акыллы кеше әйтә икән, я из любой ситуации могу вылезти как сухим из воды дип әйтә икән. А мудрый кеше әйтә икән, я в эту ситуацию вообще даже туда не попадаю. Поэтому хикмәт ул бик зур әйбер. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, кемгә хикмәт бирелде ди, аңар бик зур күп күп зур нәрсә бирелде ди. Бик зур. Аллаһ Тәгаләдән сораганда хикмәт сорагыз үзегез өчен. Хикмәтнең мәгънәсе киң аңар. Аның әйтәләр, тәрҗемә итәләр галимнар. Гыйлем плюс э, плюс гамаль. Гыйлем плюс гамаль кылу. И теге син әйткән сүзеңне үз вакытында әйтеп әйтү кирәк теге. Где-то нужно промолчать, где-то нужно әйтергә мәсәлән. Теге бер авылда эшләгәндә, монда хәтта килгәнче бер авылда эшләгән идем. Анда бер бабай булган иде. Аның исеме Фаил абый иде. Ну, өлкән яшьтә, 80 ничә яшьтә булды инде ул ул вакытта. Ул бабайның артык теге гыйлеме юк. Ул просто рабочий кеше булган инде, эшләгән инде ул, таза бабай шундый. Но он, но анда хикмәт бар иде. Что даже местный глава, теге э, сельсовета инде, аңар килеп хикмәт сорый, э, то есть хикмәт түгел, э, киңәш сорый иде. Ул вакытта глава булган ие бер хатын-кыз, Чаллыдан кайткан ул, завуч булып эшләгән гомер буе. Аннары глава анда булды. И даже ул шушы бабайга килеп киңәшләр сорый иде. То есть, имеется в виду, шушы бабайда какой-то хикмәт булган, мудрость булган инде. И поэтому Аллаһ юлында хикмәт белән өндәү. Менә юл. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһка түгел дип, ә именно Аллаһ Тәгаләнең юлын, юлына өндә дип. Без бөтенебез шушы юлда, бөтенебез. Мин дә, сез дә шушы юлда. Мәсәлән, кемдер әле мәчеткә килмәгән. Ул может беренче стадияда. Кемдер мәчеткә килгән инде, менә сез монда мәчеткә кердегез. Бу сез, сез икенче стадияда хәзер. Кемдер уже җомга йөри башлады, бу өченче стадия. Кемдер уже биш вакыт намазга басты, дүртенче стадия. Кемдер еще плюс ураза тота дальше. Кемдер еще хаҗ кылды, еще дальше китә. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең юлын, юлы. Мәсәлән, без әйтәбез, сез уже мәчеткә кердегез, сез икенче стадиядә инеме? Сезгә кирәк өченче стадия өндәргә, җомга килегез дип өндәргә кирәк. Кем җомга йөри икән, аңар намазга өндәргә кирәк. Или вообще, мәсәлән, кем ураза тота икән, әле намаз укымый, аны намазга өндәргә кирәк. Но өндәү башлана беренче Аллаһ, Аллаһ турында. Беренче намаздан башланмый. Беренче башлана таухидтан. Менә мин сезне таухидка өйрәтәм, таухид ла илаһа иллаллаһ дигән. Аның мәгънәсенә мәгънәсенә өйрәтү. То есть беренче Аллаһка өндәлә. Кем ул Аллаһ? Кайда ул Аллаһ? Аның нинди сыйфатлары бар? Иң беренче Аллаһ турында мәгълүмат бирелә кешегә. Әгәр дә Аллаһ турында белми икән, намазга баса икән, намазын да ташлаячак, озак укымаячак. Ул может намазга басарга синнән куркып. Теге э, бер хәзрәт сөйләгән иде. Э, бер хатын-кыз инде кинәт кенә, то есть аны ире намазга баскан, индеме? Аннары ул да намазга баскан инде аның хатыны. Хатыны ике, ике ай буе намаз укып, аннары ташлаган. И бу хәзрәт сөйли инде, аның сәбәбе сөйли, ни өчен шулай? Чөнки шушы хатынны, хатынга дингә өндәү буенча хикмәт белән өндәлмәгән. Анда ничек моңа өндәгәннәр, то есть моның ире кинәт кенә дингә килгән дә, намазга баскан да, сакал да үстергән инде. И үзенең хатынын кинәт кенә дингә бастырасы килгән инде. И чакырган дусларын. Тоже жол шундый озын сакаллы инде утырганнар, и давай аңар дин турында сөйләргә, ул курыккан инде. Куркып, яулык та кигән, намаз укый башлаган. Аннары күпмедер укып-укып ташлаган. Потому что моның эчендә основасы юк. Основасы юк. Ә основа ул була иң беренче Аллаһ турында гыйлем бирү. Аллаһка өндәү була. И дингә өндәү килә ул постепенно, постепенно. Мәсәлән, мәдрәсәдә э, укытканда апаларны шулай укыттым. Намазы өйрә, намазы өйрәткәч, мен әйтәм, менә хәзер бер намаз укып карагыз әле, дидем өйдә. Болар намазга бастылар инде, бер намаз кемдер укый башлады инде андары. И шушы апа миңа андары бер апа килә. Мин бер намаз укый башлаган инде, аннан ташладым, дим, әйтәм, нигә? Ә миңа әйттеләр, ди, бер намаз дөрес түгел, биш намаз укырга кирәк дип әйттеләр, ди. Шуның өчен мин моны да ташладым, ди. То есть, э, өндәгәндә нужно именно хикмәт белән дәргә. Да, биш вакыт намаз кирәк, но ведь ул бер намазга басты бит инде. Моны наоборот надо сөендергә, моны мактарга кирәк. Ничек син булдырасың дип әйтергә кирәк. Андара әйтергә кирәк, менә әйдә тагын икенче ике, икенче намазга бас әле ди. Өченче намазга бас әле. Менә шулай постепенно, постепенно гына. Әгәр дә резко гына булса килеп чыкмый. Нужно постепенно, постепенно өндәргә. И өндәү башлана иң беренче үзебездән, аннары якын тирәдән, гаиләдән инде. Якын, мәсәлән, әти-әни буламы, үзең балаларың буламы, хатын буламы, ир буламы, шуларга өндәү. Аннары бер хәзрәт сөйли, бу американец инде, американский проповедник була бу. Аның теге бер тыңлаган идем, э, бер вагазын ул сөйли. Тоже Америкада э, тоже теге бер ир кеше кинәт кенә намазга баскан. И давай хатыны өнди, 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 не получается моның инде. И киңәш сорарга килгән. Ә теге хәзрәт киңәш биргән, ә син өндәүдән тукта ди. Пока не призывай ди. Но үзене әхлагыны яхшырт дип әйтте. Син Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху тормышын өйрән, аны әхлагын өйрән, и шушы әхлагын ди тормышта куллан менә гаилә буенча инде, үзенең хатынына карата. Ул шулай эшләде. Аннары хатыны күреп, монда үзгәрешен, аннары ул да намазга басты. Кая ул синең теге хатыны намазга басын, когда син аның белән уже, мәсәлән, 20 ел, 30 ел яшисең. Булды инде. Ничә минут? 23. Менә хәзер тәмамлыйм иншалла. 3 минут булды. Булды. Мәсәлән, ир кеше, мәсәлән, дингә килде икән, ул бит инде хатын белән бергә яшәде 20 ел, 30 ел инде, име? Ул может анда гөнаһлар күп булган аның ирнең. Э, эчеп йөргәндер, мәсәлән. Хатыны аны айныткандыр. И раз ире кинәт кенә намазга баса да, и хатыны өнди башлый. Кая аның хатыны аны тыңласын ел вакытында. Нужно сперва самого себя изменить дигән. Үзеңне изменить иткәч, аннары уже башкалар начнутся изменяться. Обычно без тырышабыз кешене үзгәртергә. Син үзеңне сперва үзгәрт. Да, кешене ничек үзгәртә аласың, әле син үзеңне үз, үзгәртеп кара. Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, иң авыры ди ул үзенең әхлакны, үзенең холкыны үзгәртү ди. Тауны күчерсәләр дә бер җирдән икенче җиргә, ышаныгыз ди, но мәсәлә, холык үзгәрсә, мәсәлән, ие, аны холыкны үзгәртергә авыррак.